Сират күпере. Яһәннәм өстендәге күптәргә билдәле булган күпер. Һич шикһез, без бөтәбез дә кылдан нәзик, кылыстан үткер ошо күпер аша үтәсәкбез. Yeти һорауга җавап бирмәенсә, бер кем дә күпердең осына сыга алмас. Yeти тукталышта yeти һорау. Ниндәй һораулар һуң ул? Һәм без уларга җавап бирергә әзерме? Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләренең берендә Сират күпере эшләгән гамәлләренә карап, берәүләр өчен еңел үтелә торган, икенчеләр өчен авыр үтелә торган күпер буларак күрәтләнә. Яһәннәмдә кылдан нәзик, кылыстан үткер күпер бар. Ул Аллаһ теләгән бер кешене, гөнаһлыларны, сәнскеле быгаулар менән уратып аласак. Кайһы бер кешеләр күпер аша күз асып йомгансы, кайһылары яшин, ел тизлегендә, яйһә толпар аттар кебек үтәсәк. Фәрештәләр: "Я Раббы, иминлек бир! Я Раббы, иминлек бир!" дип дуга кылып торырлар. Күпер аша үткәндә кемдер бер зыянһыз үтә алыр, кемдер кыркылып, сыелып, яраланып сыгыр, кемдер йөз түбән утка кулап төшер. Әйе, тап шулай. Хадистә булай тиелә. Кешеләрнең күпердән үтә алуы алмауы уның Аллаһ каршыһындагы кимәленә бәйле булыр. Бәгъзеләре яшин тизлегендә үтә, кемдер күпердең осына кадәр имгәкләп, шуышып бар. Коръәннең 79-нчы сүрәһенең 6-нчы аятында әйтелүенчә, Исрафил фәрештә сурдан 2 мәртәбә аваз халыр. Беренче тапкыр аваз халганда күктәр һәм йер араһындагы бар сәнәмә дәһшәтле тетрәр. Кыямәт көне башланыр. Икенче тапкыр сурдан аваз алгандан һуң яңынан терелеп, кешеләр үзләренең Раббыһына юнәлер, мәхшәр мәйданына йыелыр. Кешеләр был котоскус мәхшәр мәйданына ердә кылган гамәлләре өчен җавап тотарга килердер. Был турала Коръән аяттарында әйтелә. Гамәл дәфтәре уң кулыңа бирелһә, был җәннәттән изге хәбәр икәнен белгертер. Әгәр һинең дәфтәрең кул яктан я аркаң аша бирелһә, был тамуктан яза тиеш дигәнде белгерткән хәбәр. Ердәге тормышыңда хәзерге вакытта кираман, катибин фәрештәләр һинең һәр бер һүзеңде, һәр эшләгән гамәлеңде береһен калдырмай язып баралар. Яхшы эшләреңде лә, гөнаһлы эшләреңде лә язып алалар. Һәм ул язманы кыямәт көнендә һәр кемебезгә тоттырасаклар. Гамәл дәфтәренә кагылышлы Кәһф сүрәһенең 49-нчы аятында әйтелә. Китап бирелгәс, ундагы язылгандардан гөнаһлыларның ничек тетрәнгәнен күрерһең. Улар әйтерҙәр: "Кайгы безгә, был ниндәй китап ул? Бында бер гөнаһ та калдырылмай, бөтәһе лә язылган, зуры ла, бәләкәе лә." Улар үзләре алдында ни кылгандар, шуны күрерҙәр. Һәм һинең Раббың бер кемгә лә ғәҙелһеҙлек кылмаҫ. Шулай итеп, гамәл дәфтәребеҙ безгә мәхшәр майданында тоттороласаҡ. Берҙән бер көндө беҙ гамәл дәфтәрен ҡулыбыҙға алырбыҙ һәм юл ахырына еткәнебеҙҙе аңлаясаҡбыҙ. Әммә барып етәһе урыныбыҙға ҡәҙәр бер туҡталыш бар. Ул да булһа әле әйтеп үткән Сират күпере. Был күпергә һәр йән инәсәк. Һеҙҙең һәр кемегеҙ унда инәсәк. Раббың шулай хәл итте. Мәрйәм сүрәһе 71-нче аят.
Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям хәдисендә әйтелүенсә, Сират күперен иң беренче үтүсе ул саллаллаһу алейһи ва саллям үзе булыр. Унан һуң уның өммәте. Әгәр кешенең гамәлләре изге булһа, күперде тиз генә үтеп китәсәк. Шулай итеп, күперде үткән сакта нинди һорауларга җавап бирәсәкбез? Башта әйтеп үткәнсә, бер кем дә 7 һорауга җавап тотмаенса, унан үтә алмас. 7 һорау һәм 7 тукталыш. Беренче тукталышта бездән иманыбыз турында һоралар. Иманыбыз көчле булһа, был һынауды еңел үтәсәкбез. Ләкин кемдер Аллаһка иман килтерүдән баш тарткан, шулар беренче тукталышта ук яһәннәм уты өстенә кулап төшер. Аллаһ безне унан хаклаһын. Белүебезсә, кемгә иман килтерергә мөмкинлек бирелгән, әмма ул һамман да тәкәбберләнә яки баш тарта икән. Тамук уларның ахыр урыны буласак. Аллаһ үзенең сифаттары һәм үзенең кулдары аша таныткан икән. Буны күрә белеп тә иманһызлыкты хайлагандар уңышсызлыкка, яһәннәмгә ирешер. Яһәннәм шул тиклем аяусыз буласак. Унан, "Ин тулымы инде?" дип һорагалар. Ул үкереп, "Өстәлмә ягылык тагыла юкмы ни?" Ягъни кафирдар ни тиклем күп булмаһын, тамук барыбер дә туп-тулы булмас. Куркмагыз. Әгәр без иманлы һәм изге гамәлләр кылабыз икән, мәхшәрдә безнең хәлебез еңелрәк буласак. Ибраһим пәйгамбәр галейһиссалам зур усактан котылган кебек без дә котылырбыз. Аллаһның мәрхәмәте менән әгәр иман килтергәнһегез, әмма изге эшләр башкарып өлгермәгәнһегез икән, котылуга өмитегез һәм мөмкинчелегез бар әле. Югыйһә, унда гынахтарның күплеге аркаһында электрип утка алып китүсе ыргактар бар. Шул ыргактардан үзебезне коткара алһаксы. Мәрьям сүрәһенең 72-нче аятында әйтелүенсә, шуннан без тәкъвалеләрне коткарырбыз, залимдарды шунда тезләнгән килеш калдырырбыз. Әйдәгез, күпердәге сәяхәтебез һәм биреләсәк һораудар турында дәвам итәйек. Яһәннәм тамук. Безнең аяк астыбызда үзенең бөтә дәһшәтләре, котоскыч язалары менән күренеп торасак. Әмма без унда карамаска тырышып, куламаенса гына үтергә маташасакбыз. Безне уратып алган кешеләрне күрербез. Бер яктан, кемдер тәүбәгә килеп, үзләренең ахират тормышын кайгырткандар һәм котылгандар булыр. Улар күперде бер изаһыз, елеп дигәндәй үтә алыр. Икенче яктан, кемдер шайтанга алданып, гамһез тормыш кичергәндәр, шул аркала гынахка батып, тәүбәһез килеш үлеп киткәндәр булыр. Беренче һорауга уңышлы җавап бирә алһак, икенче тукталышка җитә алырбыз. Әлбиттә, был тукталышта бездән намазыбыз, динебезнең иман килтерүдән кала икенче таявы турасында һоралыр. Намазларыбыз ихлас һәм тулы булһа, исәп тоту еңел буласак. Әмма ләкин намазлар җитешсез булһа, иман таявы җимерелүе ихтимал. Намаз ул исламның таявы. Кем намазын калдыра, шул үзенең динен бода, дигән пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям. Шуңа күрә, кардәшләрем, намазларыбызны ышаныслы һәм ныклы диварда итәйек. Таяуларыбыз ныклы булһын. Әгәр безгә тамук утын энә күзәве аша булһа ла күрергә мөмкинчелек булһа, баштарыбызны сәҗдәнән күтәрмәс идек, мөгаен. Шулай итеп, әгәр иманыбыз һәм намазыбыз ышаныслы булһа, без өченче кимәлгә үтә алырбыз. Әгәр без Аллаһтың биргән байлыгын, ул кушкан хәерле эшләргә тотынмаган булһак, киләһе һынау безне һич кенә лә шатландырмаячак. Чөнки без унда матди байлыгыбызны нимәгә сарыф иткәнебез һәм кем менән бүлешкәнебез хакында каралырбыз. Закат бирдеңме? Был турала уйланайык, кардәшләр. Аллаһ Тәгалә биргән мөлкәтте үзебезнең шәхси малыбыз дип уйлап гомер итә күптәрбез.
Раббыбыз кушканса закат түләр урынга киресенчә, уны мохтаждардан, дөресрәге, закаттың законлы ияләреннән яшереп үз мәнфәгатебезгә генә тотынуды күп күрә кайһыларыбыз. Без бындай хәлдән Аллаһка һыйыну карарга бурыслыбыз. Әгәр Аллаһы Тәгалә биргән мөлкәтте яшерһәк, кымһызланһак, яннәт тә бездән яшерелер бит. Мал табып, акса эшләп, тапканыбызды Аллаһы Тәгалә кушканса сарыф иткән булһак, киләһе тукталышта бездән урада турында һоралар. Урада безгә генә түгел, безгә тиклем килеп киткән башка халыктарга ла боерылган инде. Был һынауда уңышсызлыктарга дусар булмас өчен безгә әле үк төрле хылтаудар табып тотмай калдырган урадаларыбызды тотып куярга кирәк. Бунан һуң инде без 5нче тукталышка килеп җитербез. Киләһе һорау хаж турында булачак. Әгәр һез Мәккәгә хаж кылуды финанс мәсьәләләре аркаһында кизиктергәнһегез икән, җитерлек мөмкинчелек килеп чыккас та үтәп куегыз. Матди яктан yetkiliкле тәэмин ителгән булып та, был фарз гамәлде үтәүдән баш тартып, хылтаулайбыз икән, без ахыр сиктә олы үкенүгә дусар булырбыз. 6нчы тукталышта без башкаларның хакын хаклау һәм тугандарды хәстәрләү хакында һораласакбыз. Күптәребез кеше хакына инүде гынах дип тә уйламай, яки үзенең кылган кылыктары кеше хакын бозу икәнлеген дә белмәй. Белмәй эшләгәннәр дә бар, белә күрә, юрамал эшләгәннәр дә бар. Мәсәлән, без кемдеңдер турында буның дөресме, юкмы икәнлеген белмәенсә, хәбәр таратуыбыз ихтимал. Шулай итеп, ялган, я гайбәт таралуга сәбәпсе булабыз. Кеше хакына керәбез. Гаилә һәм тугандар дигән төшенсәләр ислам динендә олы әһәмияткә ия. Шуңа күрә Буларга зур игътибар бүләргә кирәк. Ләкин без һәр туган тиеш кеше менән гел генә уртак тел таба алмавыбыз ихтимал. Уларның күп яктары безгә охшамавы мөмкин. Әмма был улар менән тулыһынча туганлык киптәрен өдөргә кирәк дигәндә аңлатмай. Мусламандар өчен үрнәк булып торысы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям сахабаларын хәтергә төшерә. Кайһы бирләренең ата-әсәһе хатта мусламан да булмаган. Әмма сахабалар уларга бар яклап таярырга, уртак тел табырга тырышкандар. Аллаһ тыйгандардан тыш әлбитте. Шуңа күрә тугандар менән аралашу, улар менән бәйләнеште тоту мусламандың бурыстарының береһе икәнлеген онытмайык. Был һораудардан һуң 7нче һорау тазалык, ягъни гысүл хакында булыр. Әгәр алдагы 6 һорауга җавап бирә алһак, без Аллаһтың мәрхәмәте менән тазаранучылар араһыннан булырбыз. Әгәр тазарану яһәтеннән кыенлыктар булһа, алдагы этаптарды үтү икеле булыр инде. Бөтә ошо һораудардан һуң Яһәннәмдең кешеләрне үзенә ташлауды һорарга мөмкинлеге булмас. Яннәт Аллаһтан был кешеләрнең үзендә тереклек итүен үтенер. Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва саллям хадисендә килгәнсә, күптәр үзләренең Сират күперен аша сыкканын белмәенсә, фәрештәләрдән һорар. Сират күпере кайда икән? Яһәннәм кайда икән? Без аны өстенән үттекме? Фәрештәләр җавап бирер. Һез Яһәннәм өстенән Сират күперен үттегез бит, ләкин Яһәннәм сигенде, чөнки ул һезнең нурыгыз белән ябылган иде. Тамук уты әйтер: "Эй мөэмин, тизрәк үтә һал, һинең нурың утымды кәметә." Аллаһ Тәгаләнең мәрхәмәте һәм рәхимлеге менән без яннәт менән бүләкләнә алуыбыз ихтимал. Ул шундый күркәм һәм яхшы урын, без күз алдына ла килтерә алмаслык, колак ишетмәгән, күз күрмәгән, хыялыбызга ла инмәгән искиткеч ниғмәттәр вәгъдә итә Раббыбыз мөэминдәргә. Уга ирешү өчен ошо фани сәфәрде уңышлы тамамлау зарур. Таза һәм намыслы итеп яшәү кыен түгел, һәм ул безнең кулдан килерлек эш. Аллаһ Тәгалә кулдарына авырлык теләмәй, киресенчә, еңеллек теләй. Без ошо заман ахырының татлы һәм алдаткыс агуына каршы торырлык ышаныслы адымдарга мохтаж. Хәтеребездә тутайык. Ошо язылгандар хак һәм улар һис шикһез гамәлгә ашасак. Вакытлыса бирелгән җир тормышының ләззәтләре аркаһында мәңгелек тормышыбызны һәлак итү кирәкме икән? Җирдәге вакытлыса күпер мөһимрәкме?
әллә мәңгелеккә илтүсе күперме?